Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләребез. Татарлар тапшыруының бүгінгі шығарылышында сіздің иқтибарыңызға буатнада болған кайбір сюжетлерді қабатлап көрсетеміз. Олар иқтибарға лайық. Студияда мен Инсаф Абдулла. Узған атнада өткен Татарстан Язушылар Бірлігі құрылтайы ғаят зор мәселелерін көтерді. Татар мектеплерінің азаюы, яш өсмірлер әдебиеті жетерлік болмауы, гонорарларының аз болуы. Әлігі проблемаларына яңа сайланған рейс Ирқаил Зайдуллаға халитерге тұры келешек. Ол Язушылар Бірлігінің ішін нешек яңартмақшы, үйішманың мұстақиллігін сақлап қала алыр мы? Айзат Шаймарданов Язушы Ирқаил Зайдулла білен әңгеме қырды. Біршен құтлыйбыз, Татарстан Язушылар Бірлігі құрылтайында енді үшінші топқыр кандидатуруыз құйығызын айттығыз, емі? Болды, қанды хан. Үш топқырдан соң жеңе оладығыз, нінде хистер хан? Хистер, нінде дұлқынлары бар енді әлбетті. Ол бетінде біздің Язушылар Бірлігінің құрылтайлары, сиызлары алар бет. Алдан бірнешікті нәтижені айтып болмайды. Бізді тіге өзінші әйтілі қалық, хәм ол соның бірін қызықты да. Шын демократия деп, біз құрланып тайта алабыз. Шоңа көре құрылтайда рейс сайлау ойындыл кірәшсіз, нендедір қатты ұзғышларсыз да болмайды, лекен бұйыл шағырстырмаша тұныш өтті құрылтай болай. Тұнышырақ. Мұна бүгін бірінші үш күні дірін, яма бүлмеде, яма үш бүлмесінде. Бірінші үш күні... Неге проблемалар бұл әнші ұштығыз? Ең бірінші проблемалар, мұнда мен әшіш құжалық іштәрі болу шықты. Йоқ, аңсы да бар енді. Лекен, мұна ең бірінші мұнда қызметкерлер әттілер. Түбеден су өте. Мұна суыны, қазір шұл проблемінің қарайтасы бар. Хәм қатты Язушылар Бірлігінің стратегиясын қарбек модулла сөз бетінде. Тезірге есеп бар. Бигірек де бұл құрылтайда Татарстан Язушылар Бірлігі үлкігі кібік іштерге тегішті өгіл, яңа сұлылар, яңа шәршілерге керек деп білдірді. Нәрселерін өзгертірге жинасыз? Мұнда Язушылар Бірлігінде кем жетекші болса да, язушы янына келіп, сен бұлай яз, сен тегілі язды, біз үйретермейміз. Ләкен, мұна бізге нәрсе керек, нинде әдебиет керек? Яшларға нинде әдебиет керек бигірек те? Чүнки мұна яш өсмірлер үшін әдебиет бик біздің жетмей. Шоңа көре менің ойымша ниндидір иганәчелерден жәлеп етіп мәдди стимул. Мен шуның бізге нәрселер жетмей, шуның есемлеген тізіп, Язушыларға мұрәжәғат етіп, мен шундай сізді қызықсындыра тұрған біз сізге стимул вәғде етеміз. Аңсы шылай, сөз оңайына сіз гонорарларды арттырырға вәғде бердіңіз. Йоқ, мен вәғде бермедім, мен тұрышып барайын дедім. Мен вәғде берген, мен бүйтіп өзім бүйтіп гонорарларына белгілемей. Лекин... Дәулеттің көбірек ақша жәлі бүйту, хәм шылай ұқ, шымекерлер бүйін үшлеу, шығы қақына ма? Әйе, қазір анасын күнә дәулет дегенде, қазір бір грантлар системасы бар. Міне, менімше, шушы әхәмиетлі, социал әхәмиетлі деп әйтегенде, міне шушы яшлар үшін болсаң, бүгінгі темалар, актуал темаларына қозғатқан әсерлерге грантлар болыр деп үмітленемін. Соңғы уақытта Татарстан Язушылар Бірлігі тирәсінде шундай зор шау-шу болды. Татарстан Язушылар Бірлігін Россия Язушылар Бірлігі өзіне алып, бірләштіріп, һәм мұндағы бөлікні бір филиал етіп қалдырмақшы болды. Шундай сөздер болды, һәм сіз аңа білуімше қоршы шыққан едіңіз болай? Әйе, менің маң өзім. Сіздің фикір өзгермеді ме? Һәм бұл юнәлісте қадалау барашақтар деп ойлаймын. Нешек іш етешексіз? Жоқ, біздің құдалау болыр деп ойламаймын мен. Алардың тәқдимі болған, алар енді ана 30 жыл андай тәқдим білен шығалар. Менің қатырым, мен бетінде шушында ішлеген кіші. Язушылар Бірлігінде де ішледі мен әдәби консультант болып. Ну, бізге нәрсе бері ол. Россия Язушылар Союзы, ол өзі дірісіңін айткенде, мен білмеймін, олардың кімінен финансылыдыр. Лекен ол әлінінде бұай ешіма деге тиреяққа өзінің еңіндісін қоя тұрған ешіма деп мені ұйламайым. Менің идея мұнды, мені шушы мен санаған Язушылар Союзларын, Язушылар Бірліктерін туплаған ассоциация барлыққа келді. Аның жетекілі Дәулет Думасы депутаты Язушы Сергей Шаргунов. Ол әгерде іштеп кете алса,
Анын иштеп китүүнө да шек бар, чөнки андагы Россия, Мәскәүдәге язучылар союзлары бир-бириси менен алар тыныш алмый. Эффективдүү экен алардын иши. Биз мисалы алар аша Россия тиги китап базарын ача алабыз экен, Россиянын тиги әдәбият мәйданын ача алабыз экен, биз әлбәттә ул ассоциацияга айрым мистакил ассоциатив әгъза буларак кире алабыз. Алар кабул итсе һәм безнең язучылар әле хупласа. Татар милләте алдында бик күп кенә мәсьәләләр тора бу көндә. Иң якын проблемаларның берсе инде ул җан исәп булса, гомумән алганда мәктәп проблемасы, татар мәктәпләре проблемасы. Әгәр татар мәктәбе юк икән, бик хак әйтелде корылтайда, язучыларның да кирәге шуңа кадәр генә кала. Бу мәсьәләдә ничек эшләргә җыенасыз? Бер генә әйберне күрәм, сәясиләштерергә ярамый. Ул гап-гади бер процедура булат эш бит инде. Без шуларга каршы әлбәттә үзебезне әйтергә, мин инде тиге креш башларга димим. Үзебезне әйтергә тиеш. Бәди дигән әйбер бар бит инде, бердәм дәүләт имтиханы еге. Аны безнең татар баласы татар телендә бирә алмый. Нишләргә? Нишләргә? Монда менә егене бетерү буенча мөрәҗәгать кабул итәсезме? Мәктәпләргә активлашу? Я, без кабул итәрбез, ул бит бершәк аткан кебек стенага. Менә президент хузурында бит безнең телне саклау һәм үстерү комиссиясе төзелде. Марат Әхмәтов җитәкчелегендә бик менә корылтайда да бик шәп чыгыш ясады. Без аның белән инде язучылар берлеге ингәйен торып шушы мәсьәләләрне күпмедер халыкара кадәри хәл итү өчен бергә эшләргә тиеш. Минемчә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Хәзер юлыбыз Саха Якутия Республикасына. Ә сүзебез шундагы милләттәшләребез тарихы, яшәеше хакында. Лена елгасы ярларына татарларның беренче күченүләре 18-нче гасырның 2-нче яртысына карый. Алар нигездә Емельян Пугачев җитәкчелегендәге крестьян сугышында катнашучылар була. Бүген бу җирлектә 8 меңнән артык татар яши. Алар үз изләрен саклап гомер итәләр. Авыр язмыш, табигать кырыслыгына да түзеп, гурур булып кала алган татарлар белән Ләйсәнә Садретдинова очрашып кайтты. Саха Республикасының башкаласы Якутский Лена елгасының сул ярында мәңгелек тунлыкта урнашкан иң зур шәһәр. Тарихны барлауны дәвам итсәк, сөрелгән татарларның күбесе крестьяннар була. Алар яңа урында да гадәти хезмәт белән шөгыльләнә башлыйлар. Мәңгелек тунлыкта бакчалар булдыралар, җирле халык белмәгән икмәк, бик эссе кыска җәйдә хәтта яшелчә дә үстерергә өлгерәләр. Татарларның бер өлеше сәүдә терлекчелек, атлар үрчетү белән шөгыльләнә. 1871 Чилна, бренчи татарлар унашкан Сибирде, Иван Екатерина II вакытында, менә шул вакытларда татарларны сибиргәннәр. Якутск зимнәсенә, Вильнюсский районнарына, Алекминск районнарына, бөтен җиргә татарлар җибергәннәр Сибирде. В городе Якутске заложен район. В народе назывался Татарская Свобода в свое время. Там находилась молельный дом, там находилась национальная школа, изучали татарский язык. Татарлар үз телләрен, диннәрен, гореф-гадәтләрен саклап калганнар. Бу урында татар ойышмасы хакында. Безнең ойышма 2016 елдан алып, туган як дип атала. Вообще безнең теге татар общественный культурный центр 91-дән ашылган инде. Татар башкирский культурный центр якташ дип атала. Аннан переименован инде дип инде туган як дип аталды. Безнең мондагы мөрәйтүче татарлар белән очрашуларыбыз Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли Шура рәисе Василий Шайхразиевның эшлекле сәфәре вакытында узды. Бу көнне туган як оешмасының эшчәнлегенә күп өлеш кертүчеләр бүләкләнделәр. Мәчет төздек. Шул беренче мәчетнең беренче ташыннан башлап инде үзем йөрдем урын алырга. Миңа монда яшәү бик җиңел булды. Әйе, мондагы халык белән дус тату гомер итәләр татарлар. Татар халык монда эшлеләр, рабочий места, бизнес бар, глава Мирнинского района, ул бизнес татар малае. Бизнес монда эшли министр здравоохранения, ул тоже татар кызы бизнес. Вот. В основном рабочие места, в культуре очень занято, очень много наших земляков.
В правоохранительных органах очень много с татарскими корнями работают на территории республики Саха-Якутия. Саха-Якутия республикасында туып өскен татарлар юлланма буенча келіп орнашканнары да байтак. Мин 80-нчи елда комсомольская путевка белән жиберген аталам мин. Мин 81-нчи елның күзінде мында килдем, 40 ел булды быйыл. 25 ел Якутский военный комиссариатта эшләдем. Яшьләрне армияга җибәреп, хезмәтем шул иде. Күңелле без монда яшибез, үзегез күрәсез. Безнең киемнәр шундый үзебезгә якын, музыканы онытмыйбыз. Ничә ел торуга карамастан, татарча үз телебездә сөйләшүне онытмыйбыз. Җырлыйбыз да, биебез дә, бик күңелле яшибез. Ә менә мондагы халыкның теле шулай ук ошаш сүзләре бармы? Бар, бар. Ошаш сүзләре бар. Ү хәрефләре, җиңел хәрефләр бар менә. Ү, ын, бат. Шундай хәрефләр бар. Шундай халык монда үзенә күрә җәлеп итә торган. Алардагы тәрбия дип әйтәсең, бик йомшак, бик җайлы халык. Якут халкының үзенчәлекләре хакында без Якутскиның дуслык йортында таныштык. Ә инде киемнәренә килгәндә, ансы тагын бер кызыклы. Күренеш, менә күрәсезме, шулпылары, күкрәкшәләр, болар барысы да бездә дә бар. Хәтта монда безнең татар костюмнары турында да бик яратып сөйлиләр. Менә хәтта шушындый китап чыкта чыгарганнар монда татарның милли костюмнары турында сөйләнә. У нас в доме дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского работает ресурсный образовательно-методологический центр в сфере национальных отношений. Билгеле әлеге очрашуда якут халкының милли киемнәренә дә тукталып аласы килде. Это оберегает от нечистых, от нечисти, от злых духов оберегает. Как называется? Илинке бихер. Илинке бихер. Илинке бихер. Это илин, это на якутском языке, это перед. Ага. Ага. Так же бывает. Илинке бихер. Это солнце. Ага. Головное украшение бастына. Бастына. Ага. Бастына. Что это означает? Это бас, голова. Ага. Ага. Баш. Бас, тына. Тына. Ага. Вот это основной узор, который встречается везде. Называется, ну, дословный перевод, символ плодородия. Богатство. Богатство. Ага. Есть берох, это украшение. Браслет. Браслет такой. Ага. И платье национальное. Холодай. Холодай. Әйе, тыйнак күркәм халык. Алар белән дус тату яшәүче милләттәшләребезгә сокландык. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без үз чиратыбызда милләттәшләребезгә менә шушындый кечкенә генә бүләкләребезне тапшырырга ашыгабыз. Менә Нурия ханым, шушы күк мара табасын сезгә бүләк итәргә булдык. Сезгә озак еллар хезмәт итсен әле. Зур рәхмәт сезгә. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Якутияда тагын ике шундай зур авыл, Алёкмис исеме. Алдан анда татарлар тоже бик күп тора. Әле дәвам итәрбез. Ләйсән Асадырдинова, татарлар, Саха, Якутия Республикасы. Россия Конституциясы һәм аның законнары һәр халыкка туган телен өйрәнүгә хокуклар биреп, төбәкләрдәге җирле хакимият шартлар тудырса да, байтак ата-аналар мәктәпләрдә балалары өчен гариза язганда туган тел графасына рус тел дип язалар. Ульяновск шәһәрендә укытучыларның төбәк-ара форумында катнашучылар әнә шул хакта борчылып сөйләделәр. Анда татар, чуваш һәм мордва тел укытучылары туган телне укытуга бәйле булган проблемалар, бүгенге глобализация шартларында телне саклау һәм гаиләдә милли тәрбия мәсьәләләре хакында сөйләштеләр. Теманы Рамис Сафин дәвам итәр. Форумга бер атна кала татар теле һәм әдәбияты буенча укучыларның өлкә олимпиадасында үтте. Быел анда шәһәр һәм авыллардан финалга узган 12 бала катнашты. Биредә утыручылар арасыннан Казанга халыкара бәйгедә катнашу өчен җиңүчене билгеләргә кирәк булачак. Өлкә мәгариф министрлыгының баш белгече Әлфия Бетдинова егет-кызларга зур сынау алдыннан соңгы киңәшләрен бирә, теләкләрен җиткерә. Ашыкмагыз, вакытыгыз күп, 4 сәгать. Нәрсәнедер белмәсәгез, кабат-кабат уйлап, Өлкәнең Николаев районы зур ширекле авыл мәктәбе укучылары елның елында мондый бәйгеләрдә үзләренең төпле белемнәрен күрсәтәләр. Байтак кына призлы урыннарны яулыйлар. Аларның бар
башка эшләре дә бик күп. Татар теленнән инде калалар әзерләнәләр һәр вакытта. Нинди кирәк биремнәрне көне-төне әзерләдем үзләрен. Мәгарифне үстерү институтында укучыларның олимпиадасы тәмамланганнан соң, күрше залда өлкә мәктәпләрендә эшләүче татар теле укытучылары белән Zoom аша семинар-киңәшмә дә узды. Аның барышында быел да кайбер мәктәпләрдә татар теле дәресләренең кимүе ачыкланды. Башлангыч классларда быел 1 сәгать атнасына калды. Ярты сәгать татар теле укыйлар, ярты сәгать уку дәресләре. Класстан тыш эшләр дә Менеке кимеде 6-7-нче һәм 9-нче класста гына калды. Павловка районындагы татарлар күбләп яши торган Баклуши авылында да хәлләр сөенерлек түгел. Мәктәптәге укучыларның яртысыннан артыгы татар милләтеннән булса да, әби-бабаларының телен балаларга бар тик дәрестән соң гына өйрәтәләр. Татар теле предмет бездә юк, бездә родной русский гына. Атаналы шулай язамыз, заявление язганда родной русча дип. Ну аны бездә тик заявление язганда мәтәбез. Автобиография язганда ничек язырлар? Родной русский язык татарлар. Ну, шулай мектердер калдырдылар, внеурочка гына. Әти әниләр хәзер сайлап алу мөмкинлеге булганга күрә туган тел дип рус телен сайлыйлар. Шуңа йөрәгебез әрни. Ничек инде татар баласы туган тел дип рус телен сайлап, рус телен өйрәнә? Нинди генә кыенлыклар булса да, чын мәгънәсендәге укытучылар балаларга татар телен өйрәтүдә вакытлары белән дә исәпләшмиләр. Аларны укытып кына калмыйчан, һәр төрле бәйгеләргә, олимпиадаларга әзерләргә дә җайын табалар. Без шушы әзерлекне инде 1-нче сыныфтан башлап әзерләнә башлыйбыз. Һәм инде аларга ел саен менә шулай төрле олимпиада биремнәрен инде эшләп, менә шундый дәрәҗәләргә ирешәбез. Менә шунысы шатландыра, без инде олимпиадаларга дәрестән соң да калып әзерләнәбез. Дәрестә дә шулай ук инде олимпиада биремнәренә басым ясыйбыз. Мәктәпләрдә татар теле дәресләренең кыскаруын, балаларның татарча аралашмавын өлкәдә чыгучы Өмет газетасы редакциясе дә туеп тора. Узак еллардан бирле балалар сәхифәсе бара. Менә еллар узган саен сырт түгел балалар ана телен белүче, ана телендә яза белүче балалар саны кими бара. Шуңа күрә дә инде без төрле конкурслар, викториналар үткәрергә тырышабыз. Менә шулай җәлеп иткәндә инде алар кызыксыналар, дипломалар. Бу көннәрдә Ульяновск татар автономиясе Димитровградның Тукай исемендәге мәктәп белән бергәләп, укучылар арасында икенче тапкыр Гакил Сагировка багышланган фәнни гамәли конференциясенең йомгаклау турын әзерләү белән мәшгульләр. Менә бу ел инде безнең онлайн форматта үткәрелә. Беренче турга инде безнең шатландыра бүгенге көндә 100-дән артык эш кабул иттек. Безгә инде Татарстанның барлык районнарыннан диярлек Апас, Буа, Әлки, Нижнекамск шәһәреннән, Кукмара районнарыннан, Балташ районнарыннан кадәр инде безгә шундый эшләр җибәрелде. Менә инде хәзерге бүгенге көндә без аларның эшләрен инде нәтиҗә ясыйбыз. Кемнәр инде безнең икенче турга узалар, алар өчен инде безнең чакыру җибәрелеп, март аенда инде без шушы конференциягә нәтиҗә ясыйбыз. Әлбәттә инде проблемалар һәм югалтулар белән бергә табыш һәм уңышлар да юк түгел. Зок еллар татар мәгарифе системасында эшләүче Әлфия Абетдиновага бөтен дөнья татар конгрессының татар халкы алдындагы зур хезмәтләре өчен медаль тапшырылды. Ә Алсу Абуталипова губернаторның рәхмәт хатына лаек булды. Ульянскийдан Рамис Сафин, татарлар. Бүген көрәшләр сәхифәсендә Фәрит Җәләлдин улы Хамаддинов. Ул 1950 елның 15 февралында Минзәлә районы Шибелне авылында дөньяга килә. 60 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Бер тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир чемпионы һәм ике тапкыр призеры. Татарстан беренчелеге чемпионы. Россия беренчелегендә милли көрәш буенча 3-нче урын иясе. Татарстанның спорт остасы. Фәрит Җәләлетдин улы Хамаддинов 1950 елның 15 февралендә Минзәлә районы Шибенле авылында туган. 60 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Бер тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир чемпионы һәм ике тапкыр призеры. Татарстан беренчелеге чемпионы. Россия беренчелегендә милли көрәш буенча 3-нче урын иясе. Татарстанның спорт остасы. Нәселләрендә көрәшчеләр булмый, ләкин бер кайчанда көрәшчеләр һәм көрәш барган келәм яныннан тыныш кына узып китә алмадым дип искә ала Фәрит Хамаддинов. Сабантуйларның берсендә үзе дә келәмгә керә. Аңа ул вакытта ни бары 9 яшь була. Кичкенә бит. Ябык. И үземнән зур-зур малайларны мин чист әйтеп чыктым шулай. Осларына кирип, минем ни булгандыр инде көрәшкә Хөдәй тагыдан бирелгән шундый чыктым мин шул вакытта.
Сафин Шамил деген абай қырдан өтіп бара, бұл күші бетінде. Ол күрәшші күші, данлық күрәшші күші. Өтіп барғанда, о, күрәшші дейді, шумағы жаны жыққан ешін. Құдай тағалы, шуақытта амин дегендір. Шуннан сабантыйларыны күтіп ала башылы, башқа ауылларға барып та күшін сынап қарарға үлгірі. Әйінде профессионал рәуіште армия сафларында 3 ел қызмет етіп қайтқаннан саң. Мензәлі ауыл құжалығы техникумына ұқырға кіргеш, 22 ешінде шығылына баштай. Техникумда күріш түгерегі бұла. Ғымымен спортны бекерата Фәрит Хамаддинов. Армияда шақта да егіру түрлі күнігілер өтеу бек жеңіл берілген аңа. Техникумда да сынатмай. Олтын шарта тұралар емен техникумда ұққанда. Физзарядке сағат жарым, анар дәрісге кірішіге. Анар дәрістен сан енді біз шушы мәулі Узакиров бар білен, шу ипташлар білен бір бариары Зейнеке Фархат Хамитов гіл, язмы, күзмы біз ертенгі физзарядкені жүгіріні қалдырмадық. И анарсың дәрістен сан, и занимас сеттеген шулай. Матурған занимас мәсен болмай бейтін, ұлақ ұтта бейтін әлі тіресәкін бәр тұру келмей өп. Тұрышқан тошқа қода қоға дейлер бет. Нәтижеді ұзақ күттірмей, ең зұр жеңуі 1974 елда. Мұса Жәлел турнирі Хәм Талтарстан біріншілігінде чемпион қалуы. Әкілемдегі түп күндішлері деп Ноил Хамидуллин, Уақиф Бұрханов, Әғзәм Ғубайдуллин наркіпіп пәхлеуаннарына атай. Фәрит Хамаддинов өзі де бошқалардан кем түгіл? Менің үстінлігім, мен 60 килограммды жігітлерге қарағанда шаққынан қалып қурағым көбдегі. Мен пиршак деген әйбір бар. Шумбен құлынадығын. Анарсың, прогиб білен мостик түшіп күрәшедірім мен. Жәрәхәтті алған болдыңда ол мостик түшіп күрәш олды күші үстіңе түші. Бүгілімі малайының күліш сынды. Менің мұнда ерін жарылды. Шәп етіп күнәш олай күрәшкенде. Қуан кетті, кабераға қуан түшті қуып шығарылар елгі қатты. Бір үстінлігі Фәрит Хамаддинов бек яқшы жайдақ дәлі. Отта аяқ бек нығы, оның күрішке де файдасы көп болды дей. Отны ол 8-9 ешлік шағында оқ ерлей. Колхозда әшіләген, сабан тұйларда от ярышында оңа тиңнер болмаған. Үш-түрт жыл шабаша бірінші орын аладырым. Ол бұл шабаша бек жеңіл түгіл ерлік. Көп болады ма? Отлар Қолық бит, мұна келесің, бірінші болып шабып, бала шаға шаға қоршыға, жұрлар шаға арқылықты, онда бит солған күшірді көбей, неймі? Оның үстінден топтанмасқа дейп, жан фарман аты тұқтатып болмай, кішкен әйінді, көбейді, тұқтатырға керек бейді. Шындай, от шабышын, бойтақ жылар шабыштайма, от шабышындар. 30 яшында ол кілемнен кете, ләкен күрәш дүниясынан түгіл. Инде 15 ел дауамында алар дұсты. Шулай оқ Мензәлінің танылған күрәшесі Мәулі Закиров білен 18-ге қадарғы яш өсмірлер арасында өз призларына күрәш турнирі өткерәлер. Әйештерге Фәрит Хамаддиновтан бір тілек. Жиңем деп күрәшігіз. Бүгін жиңмәсем, ертеге жиңем деп. Бүгінгі мінашулар құрметлі милләттәшләребіз. Татарлар тапшыру һәр вақыт саяхатта. Алда әлі ашылмаған тібәклер һәм шәхістілер бар. Изгі ғамәлілер қылып, исән сау көрішірге яссын. Сау болығыз.